Кырда иген үстерәме, тирлек үрчетәме, бу көннәрдә авыл хуҗалыгы тармагында эшләүче һәркем халыкара агросәнәгать күргәзмәсендә, экспозициядә җитештерүчеләр дә, арадашчылар да, авыл хезмәтчәннәре дә үз товарларын тәкъдим итә. Оештыру дәрәҗәсе, мәйданнары һәм кылачлылыгы буенча Агро-Волга Россиядәге иң зур чара. Бөтен илдән 15 меңләп авыл хуҗалыгы белгече һәм 400 дән артык оешма бер мәйданга җыелды. От имени Министерства сельского хозяйства и продовольствия Республики Татарстан и от себя лично приветствую вас на международной агропромышленной выставке. Казан Экспо павильоннарында Агро-Волга күргәзмәсенең зур экспозициясе, эшлекле форум мәйданнары, янәшәдә генә 48 гектарда тәҗрибә кырлары урнашкан. Бу урында игенчелек, терлекчелек, аграр техникага кагылышлы һәм авыл хуҗалыгы продукциясын эшкәртү, саклау казанышлары быел икенче тапкыр тәкъдим ителә. Безнең менә бу майданнар, кырлар, төрле компаниялар, төрле регионнардан килгән бөтен комбайннар, тракторлар, запчастлар, импортозамещениега быел именно зур караш булды. Чөнки бик күп регионда төрле шетел техникалары бар. Аларга запчастлар кирәк. Россия буйлап намда күп компаниялар безнең килгән, төрле кем ремонт ясый, төрле запчастька, кем үзләрендә яңадан ясый, кем төрле илләрдән алып кайтам инде, кем ничек булдыра. Безнең организация бүгенге көндә семинарлар белән шөгыльләнә. Биредә орлык сатучылар, шулар ук тирлек азыгын саклау материалын тәкъдим итә. Товарны чит илдән дә алалар, үзләре дә экспортка чыгара. Быел кертелгән чикләүләр Европа партнерларын алыштырырга мәҗбүр иткән. Без элек ташыдыр Европадан сеткалар, пленкалар, гармозаготовочный материаллар инде ул. Хәзер безнең импортозамещение белән российский товарга күчтек. Алар европейский товардан начар түгел. Күргәзмәдә 100дән артык оешма. Бу компания тирлек азыгы өчен файдалы кушылмалар тәкъдим итә. Аларны кышлардан алып мөгезле эре терлеккә кадәр ашатырга ярый. Татарстан хуҗалыклары, Күкмара, Балтач фермерлары файдалана инде. Соңгы иләр белән бөтен мөнәсәбәтләр аерылды. Чит ил компаниялар белән шуңа күрә без эшли башладык. Россия компаниялары таптык. Көндә шундый сыйфатлы и бәясе буенча бик күн компания каршылар белән эшлибез. Элек 40 көннәре буларак билгеле Агро-Волга күргәзмәсендә быел чит ил җитештерүчеләре дә күп. Санкциялар шартларында аларның тәкъдимнәре аеруча игътибарга лаек. Без инде 15 ел Россиядә үз эшебезне алып барабыз. Бу күргәзмәдә беренче тапкыр катнашабыз. Сөтчелек, терлекчелек тармагы өчен товарлар тәкъдим ителә. Кечкенә фермердан алып зур хуҗалыкларга кадәр яраклы әйберләр. Әйтик, бозауга сөт эчерү җайланмасы, сөт саву аппараты, җилләтү аппаратлары. Күргәзмәдә беренче тапкыр катнашабыз. Минем оешма бүҗәкләргә каршы көрәшә торган биологик саклау чараларын тәкъдим итә. Аларны кыяр, помидор, борыч кебек теплица яшелчәләрен үстергәндә файдалану, ризыкны химиясез үстерергә мөмкинлек бирә. Без монда беренче тапкыр компания Канада нәселле үгезләрнең орлыклык материалын тәкъдим итә. Алар көрдә, итләре дә күп, озаграк та яшиләр. Белоруслар Минск трактор заводының әле сатуга чыкмаган яңа моделен йөртүчесез трактор алып килгән. Это впервые показ на территории Российской Федерации. Россиядә аны әле беренче тапкыр күрсәтәбез. Бу Татарстан белән Белоруссия арасындагы мөнәсәбәтләрнең яхшы булу турында сөйләй. Яңа техника 35-22 трактор үрнәгендә эшләнгән. Аңарда 350 ат көче. Тик яңасы кабинасыз, чөнки йөртүчесе кирәкмәй. Трактор махсус программа белән идарә ителә. Шушында ук Татарстанның иң матур бу астанасын да билгелиләр. Инде икенче тапкыр Агро-Волга күргәзмәсе барышында нәселле терлекләр конкурсы уза. Этняза техниклары былтырда катнашкан, быел да. Бу тананың үзенең паспорты бар. Аның номерыннан кирип карыйбыз икән, анда бөтен информация, әтисе, әнисе, бөтен информация ярылып ята. Шулай ук монда адбир әйткәндә аның тышкы кыяфәте экстерьер буенча оценка ителә инде. Аның движениесе, йөргәндә хәрәкәте калганы судьяларга видне инде. Эшлекле программада бай, түгәрәк өстәлләрдә белгечләр тармакның актуаль мәсьәләләрен күтәрә. Авыл хуҗалыгына цифрлы технологияләр кертү, сөт фермалары киләчәге, чит илнең ягулык майлау материалларына үзебездә алмаш табу. Бу безнең өчен яңа юнәлеш. Ел башында майлау материалларына ихтыяҗ зур иде. Шуңа бу тармакта логистиканы хәзерге шартларга яраклаштырырга туры килде. Карарга әйбер монда бик күп, өйрәнерлек әйбер бик күп. Эш көн дәвамында монда бик көчле итеп эшләргә кирәк барыбызга да. Агро-Волга халыкара күргәзмәсе җомгага кадәр дәвам итәчәк. Рания Абдрахманова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы.